Бүген қаршыбызда Татарстан Республикасы Ғылымжан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият, сәнгать институтының язма һәм музыкаль мирас үзәгендә өлкән фәнни хезмәткәр, филология фәннәре кандидаты Алсу Ахмадулла кызы Хасафинех. Димәк, без бүген язма һәм музыкаль мирас үзәгеннән репортаж алып барабыз. Исәнмесез, Алсу ханым? Исәнмесез. Безнең алу халкыбыз мөхтәбәр шәхесләребездән булган, халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән Риза Фәхретдиннең туына 160 ел уңаеннан гомер кичерәбез. Без сезне аның хезмәтләрен тәрҗемә итүче һәм фикерләүче галимә буларак беләбез. Алсу ханым әйтегезчә, менә Риза Фәхретдин үзе нәсихәт иткәнчә, без бетә торган кавым түгел, бәлки дөньяда мәңге торыр һәм башка милләтләр белән җир йөзеннән файдаланып яшәр өчен килгән милләт балалары. Бу тугры фикер, чөнки без мөселман дөньясында дан, дәрәҗә, гыйлем, мәгърифәт үзәлекләренә ия булган милләт балалары. Ә милләтне җитештерүдә, әлбәттә, иң мөһим урын тоткан роль, әлбәттә, ул гаилә. Гаилә ул милләтнең җан тамыры. Ә җан тамырыбыз, әлбәттә, ул аналарыбыздан башлана. Менә сез, ханымнар, кагылган милләт аналарына калган Риза Фәхретдиннең хезмәтләрен фикерләдегез, эшкәрттегез. Безгә мәгълүм булуынча, бу китап бик якында дөнья күрәчәк. Инде асылында шулай. Хатын-кыз мәсьәләсе шул кадәр мөһим, һәм тормышыбыз аларга шул кадәр нык бәйләнгәндер ки, без ирләр бу дөньяда хатын-кызларыбыз аркасында гына яшәй алабыз. Сез заман белгече, заман хатын-кызларының рух иясе буларак, бу мәсьәләләргә үзегез ничек бәя бирәсез? Әлбәттә, мин инде менә Ризаэддин Фәхретдиннең татар дөньясының күренекле галиме, Ризаэддин Фәхретдиннең мәшһүр хатыннар дип аталган хезмәт белән эш иткән кеше. Һәм сез дөрес әйтәсез, бу вакытында да бик мөһим, бик актуаль булган мәсьәлә һәм хәзерге көндә дә без яңадан менә шул мәсьәләләргә кайтабыз. Соңгы 10 елларда менә барыбыз да сизәбездер инде, хатын-кыз эмансипациясе темасына бик зур игътибар юнәлә. Һәм менә мин уйлавымча, менә бүгенге көндә менә бу әзерләнеп килә торган, басмага әзерләнеп килә торган Ризаэддин Фәхретдиннең мәшһүр хатыннар китабы да шулай ук ниндидер менә шуңа бер дәлил булып тора дип уйлыйм. Инде менә әһле ислам галимнәребез шушы 21-нче гасырда шундый фикерләрне әйтәләр. Әгәр дә ир-ат бузыклык керсә, гаилә таркалыр. Ә инде хатын-кызга бузыклык керсә, дәүләт таркалыр дигән. Әйтегезче, менә бу фикерләрдә нинди хакыйкать бар? Билгеле, турыдан-туры дөрес фикер, чөнки Ризаэддин Фәхретдин 100 ел элек тә менә бу мәсьәләгә үз игътибарын юнәлткән, чөнки шыннан да бит инде бөтен күп мәсьәләләр хатын-кыздан тора асылда. Гаиләне дә нык тотучы хатын-кыз, балаларны дөрес юнәлештә тәрбияләүче дә хатын-кыз була. Һәм гомумән менә җәмгыятьнең дөрес юнәлештә баруы да хатын-кыз роленнан да бик күп тора бит инде. Менә шуннан тора. Әлбәттә, тугры фикер. Менә тагы да шундый хакыйкатьләр бар. 21-нче гасыр хатын-кыз һәм ир-ат гаилә мөнәсәбәтләре бик нишкә һәм катмарлашты. Менә галимнәребез шундый канатлы фикерләр әйтәләр. Хатын-кыз ир-ат турында, ире турында нинди сүз әйтә, яхшымы ул? Яхшы сүз әйтсә, аның ире яхшы булыр. Яман сүзләр әйтсә,
ул ялкау, ул буқылдықсыз, ул бұлдыра алмай деп әйтсә, еш шексіз хатын қыз нешік әйткен ирад шундыйға айлана. Мына қарағыз әлі, нендей заман. Мына бұ жәһәттен хатын қызларыбыз нендей боларға тиеш деп ойлайсыз. Беләсезме, менә шулай ук менә эмансипация дип әйтәбез бит инде. Хатын-кызларга ирләр белән бер тигез хукук бирү шул мәсьәләне беренче планга нитәбез, итәрәбез. Минем фикеремчә, эмансипация турында сүз алып барганда, көнбатыш илләрдә менә эмансипация мәсьәләсе ул бер. Шарық илләрдә ул нишектер барыбер аерыла, без аны бер тигез дип аңларга тиеш түгел һичтә. Чөнки менә 20-нче гасыр башында ул бит инде башланып китте. Америкада беренче тапкыр шунда кузгалды. Менә хатын-кызлар феминизм шуннан бит инде туды. Алар тигез хукуклы булыйк дип, тигез хукуклы булык дип һәм җәмгыять инде моңа җавап биреп, шундый законнар чыгара башлады. Ярар, телисез икән, менә мәгез сезгә тигез хукуклар. Заводта шулык, мәсәлән, ир кешеләр 10 сәгать эшләсә, демәк хатын-кызда 10 сәгать эшләргә тиеш. Анда башка мәсьәләләрдә дә бернинди дә аерма юк. Һәм күпмедер нишәдер ел узгач хатын-кызлар башларына тотынып әйтә башладылар. Сез нәрсә, без бит тегене зәгыйфрәк ирләргә караганда, сез бездән нитәс көләсезме әллә дип. Менә шундый икенче бер проблема килеп чыкты моннан. Шулай бит инде менә бу вакыйгадан соң нинди идея? Ярамый менә ирләр белән хатыннар арасында русча әйткәндә знак равенства куырга ярамый һич тә. Чөнки ир хатының үз табигаты бар, ир кешенең үз табигаты бар. Шуңа күрә үзенчәлекләрне күз алдына алмыйча инде нитеп булмый бер нишектә тигезләп. Һәм Ризаэддин Фәхреддин дә үзенең хезмәтендә бик күп мисаллар китерә. Менә аның китабында үзенең шәхси комментарийлар дип әйтеп үтте инде. Менә ул шәхси комментарийларда бу мәсьәләгә кагыла. Һәм менә шундый киңәшләр бирә. Чөнки һәрбер комментарийдә ул турыдан-туры үзенең укучыга мөрәҗәгать итә беренче планда. Менә ничек эшләргә кирәк ди. Менә киңәш рәвешендә бирә ул. Менә мәсәлән, шундый бер вакыйганы сөйләп китә дә, теге яисә бу хатын-кыз биографиясына караган анасын шуннан бер үрнәк кебек ни чыгара инде, ниндидер фикер, җимеш вот чыгара һәм әйтә, менә сез уңышлы гаилә төзисегез килә икән, менә шундый киңәшләр һәм бараның менә шундый бер хәзер хәтерләмим инде нинди биография кагылган пунктлап хәтта нитеп чыга, санап чыга. Менә хатын-кыз беренче планда ул булырга тиеш. Ир кешегә ничек мәрхәмәтле буласың, ничек үлеп, шуның өчен ничек тырышып, ничек сөйеп аны яшисең, ул да сиңа шундый ук җавап кайтарачак ди ул. Ул да синең өчен шулай үлеп яшәячәк ди. Шундый моментларга мин игътибар иттем. Әйе. Менә Риза Фәхреддин үзе дә хезмәтләрендә гаиләдә ирләр баш булса, хатын кыз ул кыяш дип яза. Бу тугры фикер ничек менә кыяш тирәсендә төрле спутник, планеталар, аның яктысында, аның жылысында ғымыр кешерсәләр, ғайләдә дә біз, әнегебіз, хатыныбыз атрафында, аның тәрбиясында, аның жылысында, аның яктысында яшейбіз. Һәм балалар аның тәрбиясында жетіше. Нақ Әхлі ислам ғалимлеріміз әйткәнчә, киләчәкнең бөтен шәшәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыклар ішіндәдір. Демәк, бүген шағыбызда болған балаларының киләчәгендә. Менә шушы нәсихәтләр, Риза Фәхретдиннең фикерләре һәм бала тәрбиәләү, балага мөхәббәт, илфат итү шушы заман хатын-кызларына ничек ирешкән дип уйлыйсыз? Менә бу китап 1904 елда Оренбург шәһәрендә Каримовлар типографиясында дөнья күргәч инде
татар дөньясында гына түгел, гомумән бөтен төрки дөньяда, бигрәк тә зыялылар арасында шау-шу уяткан. Хатын-кыз эмансипациясы мәсьәләсенә бик күп мәгърифәтчеләр, галимнәр, тарихчылар, язучылар игътибар итә башлаганнар, яза башлаганнар бу темага. 1913 елда Казанда беренче тапкыр татар телендә хатын-кызлар өчен Сөембикә дигән журнал чыга башлый. 1905-7 елда инкыйлабыннан соң татар хатын-кызлары иҗтимагый дәүләт эшләренә, вакытлы матбугат эшләренә тартыла башлый. Һәм Казанда берничә тапкыр хатын-кыз съездлары уза. Һәм башка бик күп вакыйгалар уза. Әлбәттә, менә бу китапның чыгуы ул ничектер хатын-кызга ниндидер минемчә дәрт бирде, ниндидер теге ышанычлылык, таяну нуктасын дип әйтеп була инде. Менә беренче чиратта Ризаддин Фәхреддин үзенең менә шул китабында Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм тирәсендә яшәгән, эшләгән менә хатын-кызлар турында яза. Аның фикердәшләре, сәхәбәләре, беренче чиратта инде аның әнисе Әминә, һәм башка һәм анда хатыннары, кызлары турында яза. Һәм беренче чиратта менә алар биографиялар үрнәгендә ул татар җәмгыятен прогрессив реформаларга этәрүгә һәм хатын-кызларга ирләр белән тигез хукуклар бирергә, хатын-кызны тулы белемле итүгә тырыша. Һәм әйтергә кирәк, шул китапта ул үзенең әнисе турында да язып уза. Аның әнисе Мәүхүбә, һәм ул аның турында менә шундый сүзләр әйтә. Минем ди иң зур минем остазым, дөньяда булган иң зур остазым һәм иң бөек укытучым ул минем әнием дип яза. Менә хәтта менә шул мисалдагына да ничектер әлбәттә менә бу фикерләр хатын-кызлар инде бу китапны укыгач, мен инде уйлыйм, ничектер теге эшчәнле булганнардыр инде, ничектер тормышка прогрессив караш белән ничектер караганнар. Әлбәттә, бу фикерләр сиңеп калган безнең татар хатын-кызларга. Һәм буыннан буынга күчеп, ничектер әйтәләр бит инде канда дип. Менә әйтергә кирәк, менә 20-нче гасыр башында башланып китте инде менә бу кузгалыш. Әйтергә кирәк, моңарчы да татар җәмгыяте инде күп ниндидер планда әзер булган менә бу процессларга. Чөнки татар хатын-кызлары белгәнебезчә, алар китап яратканнар, китап укырга яраткан, белемгә тартылганнар һәр вакытта да. Шуңа күрә, әлбәттә, инде бу кандадыр инде менә бу әйбер. Һәм безгә дә шулай итеп килеп җиткән. Димәк, Риза Фәхреддин үз заманында бер дәрт, бер илһам, бер өмет белән яшәгән һәм язган. Өмете булган кешенең әлбәттә киләчәге дә бар. Һәм үзенең Уфада укыган бер вагазендә Риза Фәхреддин булай дип бетерә. Яшәсен булдыклы һәм бик олуг истигъдадлы латиф мусульман хатын-кызлары дип тамам итә. Алсу ханым, Риза Фәхреддин әйткәнчә, динсез тәрбия тәрбиясезлектер дип нәсихәт итә. Инде мәгърифәтле анадан мәгърифәтле балалар туыр. Динсез тәрбия тәрбиясезлектер дигән канат фикерләрен, канатлы сүзләренә Риза Фәхретдиннең таянганлыгына күрә, инде мәгърифәтле анадан мәгърифәтле балалар җитешер диләр. Тагы да Риза Фәхреддин үзе дә динсез тәрбия тәрбиясезлектер дигән. Акыллы кеше динсез булмас, һәм дә акылның иң көчле коралы ул гылым дип безгә нәсихәт итә. Бу мәсьәләләргә сез фән белгече буларак ничек карыйсыз? Билгеле, һәм ул асылда менә шул фикерне алгы планга куя да инде Риза Фәхреддин үзенең хезмәтләрендә тәрбияле ана, тәрбияле бала һәм аның дәвамы буларак менә шул мәшһүр хатыннар,
Аннан соң бит инде мәшһүр ирләр дә бар, шу бу рәттә санап үтсәк. Әлбәттә, менә мин әйтеп узганча, татар җәмгыятен прогрессив реформаларга этәрү турында сүз бар ди бит инде. Ул автор беренче бигрәк менә асылда инде Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм тирәсендә торган менә хатын-кызлар фикердәш сәхәбәләре үрнәгендә безнең татар хатын-кызларына мөрәҗәгать итә бит инде менә үрнәк буларак. Мәсәлән, алыйк Гайша аның хатыны име. Ул бит инде ул вакытта ниндидер авторитет та булган ирләр эшендә. Аның сүзен тыңлаганнар һәм нинди дә булса низаг чыксан да фикх мәсьәләләрендә дә бик укымышлы, бик белемле хатын булган. Һәм аның сүзе инде сүзенә бик теге ни колак салып ирләр дә бик шу ни Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм үлгәннән соң да менә аның фикере ничектер ни булган инде. Асу ханым, менә әлбәттә фикрегезне куәтләп тагын шуны да әйтәсем килә. Менә Риза Фахретдин үзенең татар тарихы һәм болгар тарихында тарихчыларның гасырлар төпкеленнән килгән хакыйкатьләрен язып китә. Әле болгар заманында ук болгар ханымнары тормышта алдынгы карашлы, хәтта сугышларда да катнашканнар, төзелеш эшләрендә, гаиләдә алар авангард алда булганнар. Менә хәтта алар берлектә Идел буенда бергә суы кергәннәрен кыскасы хатын-кыз ирләрдән дә дәртлерәк, куәтлерәк дөнья тәгәрмәшен тәгәрәткәннәр, тәгәрәттүләре хакында яза. Менә бу шул заманнан бирле шушы халыкның ханым-кызларының дәрт-куәте, алдынгы булулы сыйфатлары бүгенгә чаклы килеп җиткәнен мин күрәм. Бүген дә бит татар хатыны, татар гаиләсендә ул дәрәҗәле алдынгы урын тотканын мин күреп торам. Чөнки гаиләдә әлеге заманда барыбер терәк, аның кояшы, аның өмете барыбер хатын-кызларда булганын мин сизеп яшим. Әйе, бик дөрес фикер әйтәсез. Бүгенге көндә дә татар хатын-кызлары үзләрен гаиләдә дә, иҗтимагый тормышта да, эшләрендә дә бик актив үзләрен тоталар. Хәтта эшмәкәр хатын-кызлары да бик тә уңышлы эшләрен алып бара. Менә әйтергә кирәк, мин тагын инде шул әйләнеп кайтам мәшһүр хатыннарына. Чөнки анда, беләсезме, шул хәтле күп мисаллар, менә нинди мәсьәләне алсак та, анда барыбер ничек тә булса ул чагыла. Һәм Ризаэддин Фахретдин шундый фикер уздыра. Бар ди шундый хатын-кызлар ди, шундый хатын-кызлар булган исе бар. Менә хәтта ирләргә дә аларга, аларның дәрәҗәсенә әле бик ерак дип яза. Чөнки менә кайсы бер биографияларында санап үтәргә булыр ие. Менә мәсәлән әйтик, Ислам дәверендә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм яшәгән чорда әле бик күп мөселман сугышлары булган белгәнебезчә. Һәм кайсы бер хатын-кызлар шундый итеп теге сугышканнар, шундый дәртле итеп. Хәтта Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне нитеп инде каплап, мәсәлән, башка ирләр качып бетсә, алар инде теге алгы планга, сугышның алгы планына, эх, сез куркаклар дип теге нитеп инде аны каплап үз гәүдәләре белән менә шундый героизм күрсәткән хатын-кызлар да булган. Шундый әле менә, мәсәлән, Харун Рәшитнең хатыны, күпме ул теге хаш кылучы кешеләргә файдалы эшләр эшләгән, сахраларда кыйлар төзеп, күпме акча шуңа нитеп инде сарыф итеп, бик игелекле эшләр эшләгән хатын-кызларның мисаллары бик күп. Хөрмәтле тамашачылар, бүген мәхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Татарстан Җөмһүрияте Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият, сәнгать институтының язма һәм музыкаль мирас үзәгендә өлкән фәнни хезмәткәр Алсу Әхмәдулла кызы Хәсәвинюх булды.